возможности выставить свои работы в этом прекрасном музее, поскольку имею все-таки какое-то отношение. Вот. А поскольку по образованию архитектор, ну, любому архитектору, конечно, нравится изображать архитектуру, городские пейзажи, старые особняки. Ну, здесь представлены наиболее любимые мои места. Вот. В принципе, серия архитектуры Лики Старой Казани больше, но здесь, поскольку, насколько мог позволить зал, представлено такое количество работ. Ну, очень рад представить вам свои работы, надеюсь, вам понравится. Спасибо. İlyas Efendi, ol en kichkina tuhfa turlarining birisi, Aydarovlarning birisi, Matiulloh Hazratdan kela G'aliya Kayvitskaya, Kamil Matiuhiy, hem Siddiq Aydarov hem İlyas Aydarovlar olg'a tomondan nasl davom etar deb o'ylaymiz. İnşallah şolay bo'lar. İnqirozga davo bormaylik. Dilimizni saqlaylik, yo'llarimizni saqlaylik, hem eski qozonimizni saqlaylik. İlyas Aydarov'un maskersizliğinde көп тапқырлар болған, һәм біз анда икәүдән шарашып, dünya халыклары турында, татар халкы аның үткәне бүгенгесе хакында көп тапқырлар сөйләшкән кешеләр. Безнең уртак кешеләребез дә бар. Ул мин җитәкләгән татар дөньясы, Татарский мир газетасында да даими рәвештә беренче битендә үзе рәсемнәре белән чыгыш ясап килә. Һәм мин җитәкләгән Заман Мәскәү китап нәшрият йортының kitapların bizde de zor rolünü oynayan İlyas Aydarov degan hudojnikni bu binada ko'rsatilgan resimler bilan gina beyalav bik avur, onun ijodi iskitkish zo'r.